Hürmetli televizor караучылар, bu minutlarda biz Sabay televiziyasында сезнең котлау хатларынан төзелгән "Җырым бүләгем" дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлыйбыз. Һәм мин кулыма беренче котлау хатын алам. Исәнмесез, Sabay телевизиясе дип башлана ул. 14 июнь көнне безнең кадерле әниебез, Байлар сабасында яшәүче Зарипова Зәйтүнә Нургали кызының туган көне, олы юбилее. Аллага шөкер, әниебезгә 90 яшь тула. Шушы уңайдан без аның балалары, кадерле әниебезне чын күңелебездән юбилее белән котлыйбыз. Сиңа, әни, нык сәламәтлек, озын, тыныч гомер, күңел тынычлыгы. Барыбызны да сөендереп, әле тагын күп еллар безнең белән бергә яшәвеңне теләп калабыз. Әниебез бик киң күңелле, олы йөрәкле, сабыр кеше. Бала чагы аның авыр булган, ләкин әниебез бик максатчан кеше булгач, үз юлын таба ала. Ничә еллар Саба дәүләт банкында кассир булып эшләгән. Әле пенсияга чыккач та Теләче дәүләт банкында яшьләрнең остазы булып бик күп еллар хезмәтен куйган. Әтиебез белән бергәләп 4 бала үстерделәр. Тормыш җиңел булмаган, ләкин икесе дә балаларыбызны аякка бастырыйк дип тырышканнар. Бүгенге көндә әтиебез инде вафат. Тормышта төрле хәлләр була. Шулай матур гына яшәгәндә олы абыебыз Рафис та авырып вафат булды. Әниебез моны бик авыр кичерде. Әтиебезнең дә, абыебызның да авыр туфраклары җиңел булсын. Әниебезгә зур сабырлык бирсен Ходай. Тормыш дәвам итә. Әниебезне бик яратабыз. Безнең әни бит ул бөтен яктан булган кеше. Биергә, җырларга бик ярата. Бик күп еллар Сабабызның Рәйсә Имамиева оештырган Нәүрүз ансамблендә җырлап, биеп йөрде. Бик күңелле вакытлар дип искә ала әни. Әниебез бик тәмле итеп төрле ризыклар әзерләргә ярата. Әле бүгенге көндә дә аның үзе кисеп пешергән тукмачлы ашларын, кабартмаларын, күзикмәкләрен ашап туймаслык. Без бүген сине, кадерле әниебез, 3 балаң, 5 оныгың, 6 оныкчыгың, киявең, киленнәрең чын күңелебездән олы юбилеең белән котлыйбыз. Без сине шундый яратабыз, кадерле әниебез. Бүген минем бик шатлыклы көнем. Әниемнең туган көне бүген. Ничә яшь икәнен әйтми торам, чөнки аңа күз тияр дип куркам. Әнием бәгърем, сине яратабыз. Синең белән бик горурланабыз. Синең балаң булу бу зур бәхет. Син исән сау булгач безгә рәхәт. Бала чагың булган бит синең бик авыр, ләкин әни, булгансың син үзең сабыр, авырлыкларның күргәнсең төрлеләрен, тормышның сынауларына бирешмәдең. Әти белән матур гомер кичергәнсез, 4 баланы бик тә тырышып үстергәнсез. Аң һәм белем, нык тәрбия дә биргәнсез. 4-ебезне тигез итеп башлы, күзле иткәнсез. Бүген бөтен балаларың исеменнән сине әни чын күңелдән тәбриклимен. Исән сау бул, озак яшә, бул сәламәт, тыныч булсын, гел шат булсын синең күңелең. Балаларың, кияүләрең, киленнәрең, дусларың, туганнарың, оныкларың һәм дә оныкчыкларың сине бик тә хөрмәт итеп, күңелле итеп яшиләр. Син дип өзелеп торалар, сине бик яраталар. Әниебез, сине бүген чын күңелдән котлыйбыз. Исән саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Балаларың белән бергә матур гомер ит әле. Син бит безгә бик зур терәк, 100-гә кадәр җит әле. Ярар, әни, бик күп яздым. Инде сүзне тамамлыйм. Юбилеең белән сине чын күңелемнән котлыйм. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың, оныкчыкларың, киявең, киленнәрең дип нокта куела. Тәбрикләү хатыбызга. Хөрмәтле юбиляр, без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Бәхетле картлык, балалар, оныклар, оныкчыклар игелеге телибез сезгә. Котлы булсын әни туган көнең. Назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә. Узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа
яшәр. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшәр. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәнҗемәші әни үскән шақта, түрлі шақларыбыз буладыр. Яхшылыкларыңны безгә бирдең, синнән генә үрнәк алганбыз. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшәр. Безгә бит сине бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син яшәле әни безнең өчен, бу бит әле гомер уртасы. Якыннарың, балаларың белән күп гомерләр булсын үтәсен. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшәр. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа, озак яшәр. Безгә бит син бик зур юаныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Син бар әле безгә таяныш. Җырым бүләгем тапшыруын алга таба дәвам итеп, чираттагы котлау хатын укуга күчәбез. Күкмарада яшәүче Шарифуллина Мөршидә Нигъмәтҗан кызына 60 яшь. Бер туган апайыбызны матур юбилее белән котлыйбыз. Апайыбыз Мөршидә аш-су устасы. Гомере буе рестораннарда, кафеларда хезмәт куйды. Бүгенге көндә дә Күкмара Металл Посуда ашханәсендә хезмәтен дәвам итә. Жизни белән 40 елга якын бик матур гомер юлы узалар. Ул безнең өчен бик тә кадерле. Әниебез урынына калган апайыбыз. Әниебездәй безне кайгыртып, һәр вакыт хәлләребезне белеп яши. Кадерле апайыбыз,
Рәхмәт әйтәбез барлык җиһанга, синдәй гади апабыз булганга. Рәхмәт әйтәбез әткәй, әнкәйгә, синдәй туган бүләк иткәнгә. Гел шатлыкта, гел муллыкта үтсен синең көннәрең, август айы алмасыдай балкып торсын йөзләрең. Алгы көннәрдә дә бәхетең булсын иде тулы, түгәрәк. Синнән җылы алып һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Сәламәтлек, озын гомер язсын, гөл көләч һәм яшь бул хәзергечә, күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп мең-мең яшә. Кадерле апайыбыз, сине күркәм юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, нык сәламәтлек, бетмәс төкәнмәс шатлык, гаилә бәхете телибез. Кешене бәхет тудырмый, бәхетне кеше ясый. Син үз бәхетеңне үзең тудырып, иреңә, балаларыңа да өлеш чыгардың. Рәхмәт сиңа һәр вакыт якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен. Киләчәктә дә ул хәзинәңнең шишмәсе саекмасын, бәхетеңә авырлыклар килмәсен. Балаларыңның, оныкларыңның шатлыкларына куанып, озын гомер кичергә язсын. Апай, син җизни өчен хөрмәткә ия тормыш иптәше. Балаларың өчен яраткан ана, оныкларыңа яраткан әби, туганнарың өчен яхшы киңәшче, булышчы. Кадерле апайыбыз, һәр гомернең кышы, көзе була. Синеке һаман җәй килеш, кешелегең сине яшәтәдер шулай яшь килеш. Тулы тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә. Бәхет белән саулык, сәламәтлек Ходай бирсен сиңа һәр көндә. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Сикемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, Әбүзәр җизни белән тигезлектә, балалар игелеге күреп, оныкларга куанып, аларның ягымлы карашларына сөенеп яшәргә язсын. Иң изге теләкләр белән, сеңелләрең Рәфидә белән Марат, Дамира белән Әсләх, Гөлшахидә белән Ришат, энеләрең Зөфәр белән Гөлнара, Әнвәр һәм балаларыбыз диеп тамамлана котлау хатыбыз. Без дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итәбез. Гомернең озынын, бәхетнең зурысын телибез. Nige bitti tüzemelegen Hayda deyip daştı yüreğim Bardım ele kerlemi tuğanıma Özü bir de kilmi demedim Belki bir nerede belki bir evlerde Neler yazgan iken kileşer Kimler gine tuğan iterken Biz biz tuğan itmesen Neler yazgan iken kileşer Kimler gine tuğan iterken Biz tuğan itmesen Tuğanımның хәлін білдім әлі Көрішмәгән күпті гөмірләр Иңнәремнән таулар түшкәні кебек Рәхәтләнеп қалды күңелләр Бәлкім нәрдә белми біреуләрдә Ниләр язган икән киләчәк Kimler gine tuğan iterken Biz tuğan itmesen Şeyler birge küpten pişirmegen İskiterlik temeli duyular
Yazsın iken yazsın Xudayımız, tuğan bilen birge bulurga. Belki bilerde bilmi birevlerde, neler yazgan iken kileşer. Kimler gine tuğan iter iken, biz biz tuğan itmesek. Kimler gine tuğan iter iken, biz tuğan itmesek. Biz tuğan itmesek. Hürmetli televizor qarawçılar, şuшы minutlarda Sabah televizionyasының бүгінгі күнгә булган тапшырулары ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр дип без сезнең белән саубуллашабыз. Бүген 12 июнь Россия көне. Һәр кемне дә шушы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Илләребез тыныч булсын. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.